Чыгарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Әлеге проект Татар энциклопедиясы һәм Төбәкне өйрәнү институты һәм президент каршындагы Татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Аны Татар энциклопедиясы һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, тарих фәннәре докторы, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев алып бара. Бүген сүз күренекле татар шагыйре, прозаик, драматург Фәнис Яруллин турында. Һәм бу очраклы түгел. Чөнки бу көннәрдә капиталь цикләндерүдән соң Баулы районы Кызылъяр авылындагы Фәнис Яруллинның музей йорты кабат үз ишекләрен ачты. Беренче кунакларын каршы алды. Күренекле татар шагыйре, прозаик, драматург, балалар язучысы Фәнис Яруллин 1938 елның 9 февралендә Баулы районы Кызылъяр авылында игенче гаиләсендә туа. Әтисе Бөек Ватан сугышына кадәр колхоз рәисе булган Гатаулла агай 1942 елда яу кырында һәлак була. Әнисе Биби Гафифә апа 6 баланы ялгызы тәрбияләп аякка бастыра. 8-нче сыйныфны тәмамлаганнан соң Фәнис Татнефть берләшмәсенең Баулы элемтә конторасында элемтәче монтер булып эшли. 1957 елда шуннан армия сафларына алына һәм Һава укчы радислары мәктәбенә билгеләнә. 1958 елда физик күнегүләр ясаган вакытта турниктан егылып, имгәнеп, гомерлеккә хәрәкәтләнүдән мәхрүм кала. Егет төшенкелеккә бирелми, ихтыяр көчен белемен арттыруга һәм әдәби иҗат эшенә җигә. Экстерн тәртибендә урта белем ала. 1970 елда читтән торып Казан университетының тарих-филология факультетын тәмамлый. Фәнис Яруллинның беренче шигырьләре матбугатта 1960 еллар башында басыла. 1964 елда аның тәүге китабы «Мин тормышка гашыйк» шигъри җыентыгы дөнья күрә. Шул ук елда яшь шагыйрьләрнең «Комсомольская правда» газетасы уздырган Бөтен союз конкурсында катнашып, ул икенче урынны яулый. Конкурс һәм җиңүчеләрнең шигырьләреннән тупланган «Розовый олень» җыентыгы аның исемен ил күләмендә таныта. Аның каләме тудырган кыска шигырьләр, сонетлар, поэмалар һәм балладалар әдәби хазинәбезнең асыл ташлары. Фәнис Яруллинны прозаик буларак таныткан әсәрләре «Җилкәннәр җилдә сынала», «Кыйгак-кыйгак каз кычкыра», «Кайту», «Яралы язмышлар», повестләре, хикәяләр һәм балалар өчен язылган әкиятләр. «Җилкәннәр җилдә сынала» автобиографик әсәр. Ул 70-нче еллар башында языла. Әлеге әсәрдә язучы иҗатының төп үзенчәлекләре рухи көчкә мәдхия, халыкчанлык, җитдилек белән юморның тормыштагыча үрелеп баруы, тирән кичерешләр, теленең сыгылмалыгы, бар тулылыгы белән ачыла. Драматургия өлкәсенә Фәнис Яруллин «Әнә килә автомобиль» пьесасы белән килеп керә. Әсәр Галиәскәр Камал театрында режиссер Марсель Сәлимҗанов тарафыннан 1974 елда куела. Спектакль гаять зур уңыш казана. Ул шул театрда 1000 тапкырдан артык уйнала. Кәрим Чинчури исемендәге театрда режиссер Равил Тумашев пьесаны «Менә килә автомобиль» исеме белән кабат сәхнәгә күтәрә. Татарстанның һәм Башкортстанның профессиональ театрларында әдипнең 13 пьесасы сәхнәләштерелә. 1994 елда Фәнис Яруллин әсәрләренең 3 томлыгы, 2004 елда 5 томлыгы, 2007-8 елларда 3 томлыгы дөнья күрә. Җәмгысе Татарстанда аның 50-дән артык китабы басылып чыга. Иң уңышлы әсәрләре төрле телләргә, шул исәптән чит телләргә тәрҗемә ителә. Композиторлар тарафыннан аның шигырьләренә язылган җырлар популярлык казана. Әдәбиятыбыз үсешенә керткән өлеше, иҗади казанышлары өчен Фәнис Яруллин 1978 елда Татарстанның Муса Җәлил исемендәге республика бүләгенә, 1995 елда Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. Халыклар дуслыгы Татарстан Республикасы алдындагы казанышлар өчен орденнары белән бүләкләнә. Аңа Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре,
Татарстанның халык шагыйре, Баулы районының мактаулы гражданы исемнәре бирелә. Фәнис Яруллин 2011 елның 9 декабрендә Казан шәһәрендә вафат була. Җәсәде Казанның Яңа Бистә зиратында җирләнә. 2010 елда туган авылында шагыйрьнең музей йорты ачыла. 2015 елда Баулыда Фәнис Яруллин һәм җәмәгате Нурсия ханым хөрмәтенә һәйкәл куела. Туган авылның бер урамына Фәнис Яруллин исеме бирелә. Республикабызның район үзәкләрендә дә аның исеме белән аталган урамнар бар.